Ноябрь урталарында қор төшсә, қыш ұзақ көттірмеді халық сынамышлары. Быйыл ул гадәттәгедән иртә 12 ноябрьдә үк яуды. Ләкин шунда ук эреп тә бетте. Көн аралаш яңгырлар. Қор катламы бу вакытка инде 12 сантиметр булырга тиеш. Әлегә ул 3 кенә. В общем-то, такой потери снега. Көнбатыш циклона шундай жылы температура алып килде. Шуңа күрә кар урынына яңгырлар яуды. Иртәгедән кар көтелә, ул инде эреп бетмәс дип ышанабыз. Соңгы елларда зәмхәриш суык кышлар булмауны климатның җылына баруы белән аңлаталар. Кайбер өлкәләргә моның зыяны бар. Әйтик, авыл хуҗалыгында карның вакытында яумавы уҗымнарны ишетә ди белгечләр. Аларны болай да корылык сәбәпле кирәгеннән азрак шәшкән булганнар. 530 мең гектар урынына 480 мең генә. Аларын да югалтырга теләмиләр. Уҗымнар кышны чыксын өчен кимендә 5 сантиметр калынлыктагы кар катламы булырга тиеш ди белгечләр. Ә күргәнегезчә, басуда урыны белән кар бөтенләй юк. Һәм менә күптән түгел генә явып үткән яңгырлар менә шушындый боз катламы хасил иткәннәр һәм аның аркасында уҗымнар бөтенләй суламыйлар. Аларга һава үтми. Шуңа күрә бөтенләй юкка да чыгарга мөмкиннәр. Самое главное да. Кар көтәбез. Бөтен өмет шунда. Арыш 21 градуска, ә бодай 15-кә кадәр салкынга түзә ала. Тагында суытса һәм кар яумаса, алар эши. Әлегә термометр баганасы -5-тән 10-га кадәр күрсәтсә дә, дымлылык һәм җил аркасында күпкә салкынрак булып тоела ди белгечләр. Урамга чыкканда калынрак киенергә киңәш итәләр. Әйбәт түгел инде, нинди әйбәт булсын инде, мондай кыш буламыни. Яңа елга карата инде белмим нинди булыр. Так или шундый булмаса. Как Пушкин писал, зимы ждала природа, снег выпал только в январе. Так что будем надеяться, что кар январьда булса да жауыр. Быел менә шундый кыш башланды, ләкин бер дә борчылмыйбыз, исән-сау булырга язсын. Әле аппак карлар явыр, барсы да алда. Узган елдагы кебек быел кыш аномаль салкыннар көтелми ди синоптиклар. Декабрьдә уртача һава температурасы -9, гыйнварда -12, февральдә -10 тирәсе булачак. Яңа елны исә карлы кышкы кичтә каршы алырбыз дигән өмет бар. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.